Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Колабызда көзге ярминкәләр башланды. Әлмәттә өлкәннәрне зурлыйлар. Бөгелмәдә фольклор театры булдырылды. Россия федераль монополияга каршы хезмәтен Татарстан идарәсе җитәкчесе урынбасары Алмаз Яфисов хезмәтләрне кабул итте. Аның белән бергә калабыз халкының шәхси мөрәҗәгатьләрен район прокурорының өлкән ярдәмчесе Илнур Сәитов та тыңлады. Монополиягә каршы хезмәт мондый очрашуларны районнарда атна сайын оештыра. Әлмәткә белгечләр уртача елына 2 тапкыр килә. Аның максаты халыкка хокукый мәгълүмат бирү, чөнки муниципаль территорияләрдә монополиягә каршы хезмәт бүлекчәләре юк. Очрашу барышында каты көнкүреш калдыкларны чыгаруны оештыру, кече һәм урта бизнеска кредит бирү хезмәтләрен күрсәтү мәсьәләләре билгеләнде. Бүген Әлмәт районына шикаятьләр юк. Хокук бузулар сатып алу процедураларын оештырганда очрый дип билгеләп үтте Алмаз Яфисов. Тулайым алганда район хокук бузучылар исемлегендә сирәк очрый диде ул. Әлмәттә көзге ярминкәләр башланды. Гадәттәгечә ул 1 октябрь көнне старт алды. Быел авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре шәһәр халкын ни белән сөендергәнен Рәдифә Нигъманова күреп айтты. Ярминкә өлкәннәр көненә багышланса да, бүген биредә олысы да, кечесе дә товар алырга чыккан авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүчеләр шәһәр халкына төрле ит, шуңа өстәп яшелчә дә мулдан алып чыккан. Балның төрлесе бар инде. Берсе әйтә, сузылып карый, берсе шәмәхә. Гамирага Идрисов Әлмәт районының күренекле умартачысы. Ул гомер буе балкортлар асрап шуның белән кәсеп итә. Калабызда оештырылган ярминкәләрдән дә калганы юк. Уңыш булганда бик шатланып чыгабыз, ди ул. Иң башта инде әзрәк гүкә булды, аннан соң испарсыт, шәшкәләр инде, урман шәшкәсе, урманда торабыз бит инде. Аннан соң инде иң соңыннан менә корабыдай булды, бик әйбәт. Идрис агасыман башка умартачылар да быел уңышлары белән мактана ала. Ярминкәдә аларның күплеге шул хакта сөйли. Моннан тыш Көнбатыш капка сәүдә үзәгендә билгеләгән ярминкәгә үзебезнең төбәктә үстерелгән кош итләре, сыер һәм сарык итләрен дә күпләп тәкъдим иттеләр. Сатучылар өчен дә кирәк, бу халык өчен кирәк. Халык итере сабат ситә икән. Күпме халык патриотмус бит инде ул. Халыкның акчасы юк. Например, әби шәбиләр бар килә. Күбрәк халык өчен эшләргә кирәк. Бәрәңге белән суган 25 сумнан башлап, кәбестәнең килосы өчен уртача 13 сум сорыйлар. Сыер итенең килосы 450 сумнан алып 550 сумга чаклы. Сарык итенең килосыннан 450 сум сораучылар да, 500 сум сораучылар да бар. Токарликовый итен сатабыз. 451 сумнан сатабыз. Аллага шөкер, әйбәт саттык. Безнең итебез тәмне. Сүз уңайыннан өлкәннәр сатып алган азык-төлекне өйләренә озатыш өчен район социаль яклау идарәсе тарафыннан волонтерлар ярдәме оештырылган иде. Рәдифә Нигъманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның мәдәният һәм ял паркында өлкәннәр көненә багышланган бәйрәм концерты узды. Биредә лаеклы ялга чыккан, ләкин элекке шәт актив җәмәгать эшчәнлеген дәвам итүче кешеләр җыелган иде. Аларга күп юллык хезмәтләре, туган шәһәребез һәм Татарстан Республикасы үсешенә зур өлеш керткәннәре һәм актив тормыш позициясе өчен рәхмәт сүзләре яңгырады. Ой, до чего красивые поля, ой, до чего волнуется душа. Түбән Мактаманың Ивушка халык хоры ансамбле паркка бик рәхәтләнеп килгән. Җирле мәдәният йортында алар инде 35 ел җырлап йөри. Җырмың дуслаштыра да, кайгы борчуларны да тарата ди апалар. Аккомпаниатор Илнур Булатов килгәч, без тагын да яшәреп, остарып киттек, ди алар. Мы пели все только в один голос, как бы, да? Ну, как бы так, просто пели и пели. А вот когда он пришел, и началось это двухголосие, местами трехголосие, и начались серьезные песни. Это благодаря ему. Замечательный у нас аккомпаниатор. Иҗатка гашык апаларның һәрбере калабыз һәм районыбыз үсешенә зур өлеш керткән фидакарлар. Бу хакта үз чыгышында Әлмәт районы ветераннар советы рәисе Владимир Яшанин да ассызыклады. Бүген дә сафта булган хезмәт алдынгыларына ул бүләкләр тапшырды. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре калабызның күренекле коллективлары һәм җырчылары белән берлектә өлкәннәргә музыкаль бүләкләр әзерләгән иде. Бәйрәмгә килүчеләргә кайнар чәй табынын Әлмәт Торба заводы коллективы оештырды. Бүген Әлмәт районында 45 меңнән артык пенсионер яши. Шуларның 90 яшьтән өлкәнрәкләре 781, 95 яшьтән өлкәнрәкләр 107, 100 һәм аннан да олораклар 11 кеше. Рәдифә Нигъманова, Вероника Рябова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Өлкән авылдашларына югары мактамада да игътибар күрсәттеләр. Бирдә менә инде берничә ел рәттән авыл депутатлары советы эшчәнлеген алып барган элекке хезмәттәшләренә бүләкләр әзерлиләр. Кәнисәпә менә тагы бер ел үтеп киткән икән. Тагы шушы өлкәннәр көне белән менә сине бик зур рәхмәт.
Фәниса апа Нуриева 18 яшьтән клубта эшли башлаган. 14 елдан соң авыл китапханәсенә күчкән һәм лаеклы ялга чыкканчы авылдашларына рухи азык өләшкән. Начар эшләмәдем, яраталар иде эшләгән җирдә. 42 ел хезмәт стажы булган авылдашларын югары мактамалар онытмый, я кунакка сугылалар, я чәйгә чакыралар, ди ул. Китапханәдә эшләүче бездә бик әйбәт булды. Мин чыкканнан соң хәзер эшли. Гүгел килә, хәлләрне белешә. Үзем дә кергәләп чыгам, эшләгән җире якын бит ул. Фәниса апасыман бәйрәм күчтәнәчләрен алучылар шактый булды. Авыл советы эшчәнлеге үсешенә өлеш керткән бер пенсионерны да бүгенге депутатлар читтә калдырмаска тырышты. Якты чырай, такты шәй, данлы хезмәт юлын узган авыл кешеләренә күп кирәкми дә инде. Шуңа күрә өлкәннәр көне уңаеннан бүләк белән килгән кунакларның бүләкләреннән дә битәр үзләре кадерле, ди авыл халкы. Һәр елны шулай бәйрәмгә хөрмәт йөзеннән продуктовый пакетлар өләшеп йөриләр. Чәйпитилар да булай качагында. Менә быел клуб мөдире оештыра. Шунда төшәргә әзерләнеп торабыз сәгать 1-гә. Бүген авылда пенсия яшендәге 250 кеше исәпләнә. Өлкәннәр көне уңаеннан гадәттә беркем дә игътибарсыз калмый, ди авыл җирлеге башлыгы Нияз Нуриев. Үз өлкәннәрен мәгариф, сәламәтлек саклау идарәләре, Союз агр җәмгыяте тәбрикли. Ә менә оешмалары булмаган өлкәннәр авыл советы карамагында. Күргәнегезчә, кайсына керсәк тә уже ничек итеп каршы алалар, ничек итеп җылы итеп, алар гел шушының өчен гел елап та җибәрәләр бит әле. Бу бик әйбәт помощь дисәк тә була инде, андый бүләк ул инде алар өчен бик зур бүләк булып санала. Бу хөрмәт итү, искә алу, аларны онытып бетермәү дигән сүз инде. Бүләкләрне бу юлы Әлмәттәге Татарстан халыклары ассамблеясе вәкилләре рәисе Фикрат Бакиров әзерләп килгән. Күчтәнәчләренә кушып, ул үзен депутат итеп сайлаган авыл халкына изге теләкләрен дә җиткерергә ашыкты. Сәламәт булсынлар, исәнлек булсын, узын ömür яшасынлар. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Өлкәннәр көне лаеклы ялда булган хезмәттәшләренә намуслы хезмәтләре өчен җылы сүзләр әйтү өчен менә дигән мөмкинлек. Халыкара өлкәннәр көне алдыннан Луч телекомпаниясе дә үз ветераннарын хөрмәтләде. Бу кешеләр телекомпанияга нигез салучылар. Көн саен яңалыклар ясап телевизор караучыларны сөендергәннәр, ә бүген лаеклы ялда. Илдар Бектимиров кайчандыр телекомпанияга үзен сюжет ясап карауда сынау өчен килә. Шулай итеп ул телекомпанияга эләгә. Аннары ул баш мөхәррир урынбасары, баш мөхәррир булып эшли. Белгечләр җитмәү сәбәпле журналист та, оператор да, машина йөртүче дә, әйдәп баручы да булырга туры килде дип искә ала ул. Время было очень интересное, динамичное. Мы жили, как я уже сказал. Вакыт бик кызыклы, динамик иде. Луч ул безнең гаилә иде. Без монда өйләнештек, аерылыштык, татулаштык, балаларыбыз туды. Барлык бәйрәмнәребезне, туган көннәребезне, юбилейларны лучлылар даирәсендә билгеләп үттек. Бу традиция бүген дә дәвам итәр дип ышанам. Рождение, юбилеи в кругу лучевцев. Вот и надеюсь, эта традиция продолжается и сегодня в Луче. Әлфия Иванча телекомпанияда 21 ел эшләгән. Кайчандыр ул бирегә реклама бастырырга килә. Реклама агентлыгы ачылганнан соң ул трафик инженеры булып эшли башлый. Кто такой инженер трафик? Полностью принимает заявки от рекламного агентства. Трафик инженеры реклама агентларының заявкаларын кабул итә. Аларны контрольдә тота. Реклама урнаштыра, реклама пакетлары төзи, телевидение үзәге белән эшли. Ул вакытта телекомпанияга эләгү бик авыр иде. Без барыбыз да ярты ел сынау срогы белән эшләдек. В телекомпанию «Луч» попасть было очень сложно. Мы все работали с испытательным сроком полгода. Фәния Нуриддинова телекомпанияда аның ачылуыннан диярлек булып эшли. 30 ел элек ул монда хисапчы булып урнаша. Хезмәттәшләрем белән күрешүемә бик шатмын ди ул. Вначале как бы тяжеловато, а потом привыкаешь к работе, к людям и Башта авыр иде, ә аннары инде эшкә, кешеләргә күнегәсең. Үз эшеңне яратсаң, ул инде авыр түгел, бары тик шатлык кына. Яхшы һәм игелекле хатирәләр генә калды күңелдә. Ощущение, вот столько воспоминаний, только хорошие. Вы в глаза друг другу поглядите лучше. Очрашуда катнашучыларны яшь буын вәкилләре дә котларга килде. Музыка көллияте студентлары иҗат номерлары белән кулландырдылар. Бәйрәм ахырында барысы да чәй мәҗлесенә җыелды. Олия Байрамалова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Bugülmenin Xalqlar Dostluğu Kitapxanası Мәдәният, Сәнгать һәм Креатив индустрия өлкәсендәге проектларны тормышка ашыру өчен 500 мең сум күләмендә Россия Федерациясе президенты гранты отты. Аның ярдәмендә китапханәдә Солнцеворот китабының фольклор театры булдырылды. Тулырак безнең сюжетта. Түбәтәй уены бик гади. Музыка туктаганчы күршегә баш киемен кидерергә кирәк. Моны эшләргә өлгермәсәң, син оттыручы. Моның өчен җәза каралган. Түгәрәк уртасына чыгып, үз сәләтеңне күрсәтергә кирәк. Ә гимназиядә тәрбияләнүчеләрнең сәләтләре шактый. Алар бии белә, шигырь укый, җырларга ярата. Халыклар дуслыгы китапханәсендә очрашу мәдәният, сәнгать һәм креатив индустрия өлкәсендәге проект ярдәмендә уза. Китапханә Россия Федерациясе грантын откан. Хәзер хезмәткәрләр балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләрне, мәктәп укучыларын үзләренә чакыра. Балалар республика халыкларының төрле телләрендә сөйләшәчәк, халык һөнәрләренә дә өйрәнәчәк. Тут все очень интересно, мне все понравилось. Я еще раз хочу сюда прийти. Яшь бөгелмәлеләр Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның авыз иҗаты һәм гореф-гадәтләре белән таныша. Халык костюмнарын үз куллары белән тегәргә өйрәнәчәк. Моннан тыш рус, татар, чуаш һәм мордва әкиятләре мотивлары буенча спектакльләр куюда каралган. Дети узнают о сказках, о пословицах, о поговорках татарских, поиграют в татарские народные игры, посмотрят мультфильмы, сравнят, почитают сказку, сравнят и мультфильм, и вот сказка литературная в книге чем отличается. Еще у нас будут мастер-классы с артистами Баталовского нашего театра драматического, которые будут проводить для ребят мастер-классы по сценической речи, какие-то им дадут советы, когда будем готовиться мы к спектаклю. Проект уку елы дәвамында эшләячәк. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Әлеге менә шулар иде. Сезнең белән мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Байрамалова. Сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.